Бу дөньяда төрле язмышлы кешеләр була. Салмак кына, тыныч кына үз агымы белән яшәүче кешеләр бар. Ә инде көненә 5 төрлегә төрләнеп, көненә утка да, суга да кирип чыга торган катлаулы язмышлы кешеләр була. Бүгенге кунагыбыздан "Синең язмышың нинди?" дигәч, минем язмышым нәкъ шундый. Көненә 5кә төрләнә торган катлаулы да, кызыклы да, мактаулы да диде. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, чыннан да бүген безнең кунагыбыз бик тә кызыклы язмыш иясе. Аның вакыт-вакыт катлаулы вакытларында, әлбәттә кызык вакытларында, бәхетле вакытларында күп ул турда ул үзе сөйләр. Озак сезне әйдәгез аптыратмыйм. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның халык Башкортстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев. Сәлам, Рөстәм. Саумы, Зәмирә. Сине күрүемә бик шатмын. Мин дә бик шат сезне күрүгә. Һәм инде үзебезнең студияда мин генә түгел, безнең караучы тамашачылар да бик шатыр дип уйлыйм, чөнки күп санлы хатларга караганда инде алар сине бик күптән көттеләр һәм рәхим итеп хәзер инде сезне кызыксындырган сорауларны бирәм, чөнки ул сораулар миңа килә һәм мин инде сезнең сорауларны бүген бирәмен. Иң беренчесе, әлбәттә, син Башкортстаннан, шулай бит? Әлбәттә. Төгәлрәк кайсы яктан? Башкортстан Республикасы Благовар районы Былышлы авылында туып үстем. 1977 елда дөньяга килдем менә, сентябрь айында. Гаиләдә ничә баласыз? Икәүбез. Олысы апам инде, Ләйсән исемле. Ул инде миннән 2 яшьтә 9 айга олорак. Әтиәнең турында сөйләлер Рөстәм. Әтиәнегә килгәндә, алар инде җырмың сөюче, гади колхозда эшләүче кешеләр инде. Иде әти инде мәрхүм, кызганыч. Инде колхозда, Киров колхозында, үзебезнең туган авылыбызда әни завсклад булып эшләде. Аннары почтада да эшләде инде. Аннарсын тагын завсклад булды. Менә шулай итеп хаклы ялга чыкты. Әти инде гомер буе шофер булып эшләде. Аннарсын инде пенсия алдыннан бер 10 еллап автослесарь булып эшләде инде МТМда. Колхозда бит инделек үзешсән сәнгать бик көчле иде. Концертлар куйбалар инде үзебезнең авылда гына түгел, күрше колхозларга да йөриләр иде. Менә беренче урыннар алып, әнинең дә грамоталары бар әле, беренче урыннар алган. Менә шулай. Һәм әти инде шулай гармонда уйнаучы, баянчы. Җырга ул мәхәббәт, җырлый белү сәләте ул инде синең каннан килә инде димәк, шулай бит. Без инде балачактан ул җыр, тегелек ашлар, табыннар бик күп буладыр, анда инде җырлыйлар иде һәр вакытта. Шуңа күрә җырмыңда үстек инде дип әйтергә кирәк. Менә әти-әниләр гади колхозчылар дисең. Авыл җирлегендә үскән балалар, алар күбрәк әби бабай тәрбиясендә кала. Шулай бит. Әби бабай белән үстегезме сез? Әлбәттә. Бабай, әби бабай дигәннән, бабай инде миңа 5 яшь вакытта мәрхүм булды. Мин аны инде булай чак кына исемдә хәтеремдә калган. Бабай бик яраткан инде безне. Ул сугыш ветераны булгач инде бик озак Уфада госпитальләрдә яткан вакытында инде берәр ай яткан булган инде. Эх, урамдагы балаларны чыгып сөяр дип буладыр. Шул кадәр сагындым. Ләйсән кызым белән Рөстәм улымны дип, бабай бик бездә картатай диләр инде. Безнең якта бик сагынган инде. Бабайга килгәндә инде ул үзе сугышка кадәр скрипкалар ясап уйнаган. Аның инде сугыштан кайтканда теге бармаклары да юк, менә мин җыласам, үче белән шулай итеп яшьләремне сөрткән булган инде. Әби? Әби инде, әбигә килгәндә ул инде бик тыныч, шулай ук җырлыйдыр, бик матур, Хатирә исемле инде. Картатай Султан булса, нәнәйбез Хатирә исемле. Ул инде әти-әни эштә чакта, аның белән инде мин. Апа укуда, мин анда теге садиклар булмады инде бездә, яслиләр дигәндәй. Шул әбинең тәрбиясендә булдым. Аның әле Ахирәт Фалия исемле әби бар иде. Ахирәт диләр инде. Алар икесе ул күрше урамда яши иде. Ул да төшеп, алар инде икәү мәш килеп сөйләшәләр инде, шәйләшәләр. Мин шунда яннарында рәхәтләнеп аларның сүзләрен тыңлый йоклап та китәдер, уянып та китәдер. Бик кызык инде. Шуннан соң бераз үсә төшкәч инде кулга малышка дигән аккордеон алып бирделәр миңа. Анда инде беренче класста укганда мәктәптән кайта идем дә, әби инде нәрсәдә булса ашарга пешереп йөри, мин көй чыгарып утырам. Әби мен әйтәм, бу көй дөресме? Дөрес, улым дөрес. Шулай итеп, әби белән бергәләп көйләр өйрәнеп, менә шулай гармонда уйнарга өйрәндем инде. Менә бит.
әти уни иде инде, ул инде итәгенә утыртып, яисанда өйрәтеп утырмады мине. Бик күңелле буладыр, бик күңелле. Аны кич көтү кайта бит инде. Теге шәһәр малайлары кайта иде, алар инде сарык күрсәләр дә ихатага сикерәләр, куркып. Сарык тиәме инде? Менә шулай итеп. Аны эше дә эләккәндер инде ул баласына. Аллага шөкер, Замира эш инде ул. Аны мал караумы ул анда. Утын элек пишән вакыты бит әтияне колхозник булгач, аларга колхоз бүлеп бирәдер. Анда сабан туйды инде. Бер басу халык, тулы халык иде. Техника, анда Беларус, анда трактор, анда машина. Төнне буе ташыйдык пишәннәрне. Кара янып. Аннан соң мунча киреп, менә шундый мәш күңелле булган. Кеше күршене белә бергә кайнап, рәхәтләнеп яшәгән заман. Нәкъ шулай. Менә бу тора бара шушы мөхиттә ул бит инде эшедә булган, шул вакытта җыры да булган бит инде аның. Әлбәттә, менә әйтеп киттем бит инде, беренче класста уйный башладым инде. Без бит инде төп йорт. Әти төпчек булгач инде төп йортта калган. Апалары бик күп, абыйлары кайта иде. Әни ягыннан да кайткач бит инде беләләр минем уйнаганны. Но уйната алмыйлар иде. Ояладыр инде. Бик каты оялчан идем. Әлеге кебек. Шаршау бүлмәгә кирип, анда да калтырап төшәдер, уйный алмыйдыр инде. Менә шул кадәрлеге оялчан идем. Шулай да, шушы оялуыңны җиңеп беренче тапкыр сәхнәгә кайчан чыктың? 9нчы сыйныфта укыганда микән инде безгә Альфира апа дигән Фаиловна инде татар әдәбияты, татар теленә укытучысы булып кайтты. Һәм рольләргә бүлеп без инде дәресләр алып бара башладык. Миңа бик кызык иде менә рольләргә бүлеп, һәркемнең үз роле. Менә шушы миңа бик ничектер беренче адымнар булгандыр дип уйлыйм. Шуннан соң инде ачык дәрес ясады. Минем гармонда уйнаганны белә. Рөстәм, менә миндә яңа укытучы. Миңа ярдәм ит инде, зинһар, ярдәм ит инде дип, менә нинди дипломатичный гына мине алып кирип киткән оялуларны Хәсән Туфанның шул вакытта әйткән идең җыры белән һәм агылада булды, агыланы кулга баяннар алып, җырлап, менә шулай итеп, беренче чыгыш ясавым булды мәктәптә. Аннан соң инде шулай ук 8 март алдыннан әйдәгез әле кызлар дигән конкурслар, шундый ниләр театрализованный тамашалар була башлады. Анда да инде гармоннарда уйнап, җырлап, бергәләп, икенче адам шулай булды. Аннары шат киттеме? Аннары ничектер инде туйларга чакыра башладылар. Гармончы булып, соңгы гармончыбыз инде миннән 3 яшькә олы армиягә китте. Бөтен дөнья миңа калды. Авылда. Мәктәптән килеп алалар иде. Апа, җибәрегез инде Рөстәм. Шулай итеп, туйларда йөри башладым. Туйлар үзе менә шулай ук теге оялу дигән әйбернең стенасын бераз киметте дип әйтим. Менә шулай итеп, кеше белән аралаша башлыйсың бит инде. Һәм инде син җырчы булырга тәгаен карар кылдың инде шушы хәлләрдә. Җырчы булырмын дип бер генә дә уйламадым. Каян менә кайда укырга киттең син? Шул баянга дибрәк сәнгать училищесына киттем. Ну, анда бар алдыннан безнең авылда март айында шундый конкурс булды, клубта инде. Җыр буенча. Ниндидер җырлар хәтерләмим дә, нинди җыр җырлаганмындыр. Күрше авылында бер җегет шул сәнгать училищесында җыр вокальный отделениедә укыган. Һәм аның белән бергә тагын 2 шул Салазакичның племянниге Айдар Фаткетдинов, берсе тагын бер Айдар дигән җегет, ал Күмертауныкы, баянчы. Алар да килеп уйнап профессиональный бит инде, теге җегет яхшы уйный баянда, яхшы җырлыйлар барыбер, теге авылча гына түгел. Алар миңа Рөстәм Сенады сәнгать училищесына обязательно барырга кирәк. Менә шулай ди, шундый ниләр, укытучылар бар дип, мине алар ничектер канатландырып җибәрделәр. Хәзер бит барырга ничегрәк микән дип, клубтан баян алып, әле гармонда гына уйныйдыр. Баянда алып, арфе дигән баян бишәрәтле, анарда көйләр чыгарып, халык җырлары өйрәнеп, татар халык җыры Зөләйха белән мин укырга кирдем аннары. 3нче этажда баянистлар, теге народный инструментный инде отделениесе. 2нче этажда сольный пение һәм хор дирижерская. Мин уйнап утырганда, ничектер укытучы күреп калды хәзер.
Farzan Fatkul'un indanları bilgili. Eyleli irken, kirigeli. Koyar, indi nege kildin? Ben bayanға oynarga. Bayan işler bulayda köp eyleli bizge jırşılar gerek. Mana şunu özüm boyladı. Senin de jırlagan idin bunu, korridorda jırlayıp, bayan jırlap. Tegi jigitler indanda bir köbi jigitler поступайтерге oruscha aytkanda. Şundan soň kirip menim sluhlarını tegisi bulsa, tыңlап endi tegi jırlarını, bu jırlarını da irkem. Давай, şunday ney? Vaqtda kelirge kerek. Bir hali jırı öğrenip kil. Şulay dip koytarıp jiberdiler. Qaytып öğrenip indi şol yangadan barıp şulay tirip bayan түгел жырга кирип кеттим акырынгына. Эфирде ey yazmış тапшыруы. Бүгін біздің қонағыбыз көрнекле жыршы Рустам Асаев. Рустам, менә шушы училищега кирдең. Авыл җиреннән маллар ярата торган, авыл хуҗалыгын ярата торган һәм кинәт кенә шәһәрдә һәм авыл хуҗалыгына капма каршы булган сәнгать дөньясына килеп кирдең. Инде бер дисбаланс булгандыр инде бит. Ничек ияләшеп киттең? Баштагы мәлне шулай инде. Теге укуга кирип китү бит дөрес әйтәсез. Ул шулай ук сольфеджи дәресләре, нота, фортепиано, аны без күргән кешемен инде. Авылда юк бит инде, клубта да юк иде андай бер. Ну, алайда бер күргәнем булды мин, бер Уфа кунакка баргач, балачакта инде. Ничектер көйләр чыгаргалар. Ну, барыбер ул ятай бер иде инде. Шул классик әсәрләр бит инде. Анда русча сөйләшү. Әле русча сөйләшү дә бит әле. Ияләшмәгән тыңлап, әле Тидая и мы с тобой, аны белмибез дә сөйләшә дә белмибез. Он белән аны тап диген. Анысы да бит әле ул бер зур укытучылар белән аралашырга. Бер барьер булып тора. Әле белгәнеңне дә басып сөйләргә уяласың русча. Анда бит шәһәр балалары да күп иде. Менә шулай итеп барыбер ничектер рәхмәтлемен әлбәттә укытучыма Фарзан Фаткул Сагитовага. Алар интеллигент гаилә, шундый уллары менә икенче улы минем белән яшьтәш. Ничектер аның белән танышып киттек. Аларга йөреп менә ничектер әкрен генә шушы мөхиткә тартылдым. Мине хәтта шәһәр кызлары да авыл малай икәнне аңламыйлар иде. Баргач та инде матур итеп киенә башладым инде. Мин теге әниләр биргән акчаны туздырып теләсә нәрсәгә йөрмәдем. Җыйдым да нәрсә дә булса, ике туган апалар белән барып киенәдерим инде. Һәммә күз алдына китерәм инде. Япь-яшь Рустам Асаев, матур итеп киенгән, хит җегетләре кебек, кызларга кушып, ябык. Кызларның хушлары китә торган булгандыр. Нәрсә булмандыр да инде. Ну, теге ничек дип әйтим икән? Кызлар белән сөйләшергә интегеп йөргән чаклар булмады инде. Ва сөйләшә идек инде, аралаша идек. Авылга да кайталар иде, шәһәр кызлары аралаша идек. Анда бит инде үзеңнең классташ, үзеңнең авылда кызларга бик искитмәй. Анда кайткан чит кызлар кызыграк. Инде шулай. Шулай итеп аралашып, Уфа кызлары белән әзрәк. Аның инде файдасы шул. Русча сөйләшергә бәлки әзрәк иркенлек биргәндер. Тел байлыгын арттыру өчен. Булай тәртип бузып йөрмәдек, Аллага шөкер. Мотоцикл бар иде инде. Комбайнда эшләп алган мотоциклым да бар, Аллага шөкер. Шуңа күрә ул мотоциклга кызыгучылар бик күп иде. Кызлар. Әлбәттә. Утырталы. Рустик прокат иделәр инде. Кызык вакытлар бар иде. Шуңа күрә Аллага шөкер, шул гармунда уйнап туйлар белән чыгалар иде. Дискотека, гөрләп дискотека барган вакытта килеп керә туй монда. Алдан Рустам бит инде гармун белән. Утлар кабына дискотекада. Шуннан соң биеп, җырлап, сыйлап дигәндәй менә шулай. Ну, анысы инде яшьлек, мин аның белән теге мактанып сөйли торган әйбер түгел. Кызык итеп кенә сөйлим хәзер. Әлбәттә, әлбәттә. Ә менә Лилия белән ничек танышып киттегез? Сәнгать училищесында укыганда инде мин 3нче курска килгәндә, ул 1нче курска килде. Шустрый, яшь. Янып тора. Ояла торган кыз булмады инде. Шул ук безнең Фарзан Фаткул классына эләкте инде ул. Күскәне күрдем дә инде. Зәп-зәңгәр күзле. Курчак кебек. Курчак кебек, шулай. Гашык булды инде. Булды инде, яшьлек бит. Әлбәттә инде, әлбәттә.
Шулай итеп. Хамзатта сез Лилия бездә кунакта булды ул. Аны сөйләгән инде тамашачылар кемдер караган, кемдер күргән, хәтерлисездер. Сез бит икегез бик яшь булгансыз, бит. Сез ничә яшь иде вакытта? Бик яшь кенә дә түгел, бик яшь булганбыз. Миңа ул вакытта 19 яшь булган инде. Әйе. Аңа ул 16 гына дип әйтте бугай. 15. 15-16 яшь килгәндә булган. 9 класстан килде инде. Һәм сез өйләнешкәндә ничә яшь булган сезгә? Шул 20 яшь иде. 20 яшьтә. Әйе. Әтәниләр бик яратты инде. Ул үзләре дә яшь, мин әткәнкегә килгәндә бер вакытта да теге ниндидер ни куймадылар. Киртә. Ничектер нәрсә дип әйтим? Кайбер кирәкми, китермә, кайтма, тегеләй әйтмә, булай әйтмә дигәннәр бар бит инде. Инде әлбәттә. Ул вакытта инде мин әтәнигә бик зур рәхмәтлемен. Алар минем бөтен әйберне хуплап, улым үзең беләсең, без каршы түгел дип, менә шулай бигрәк тә инде җәтим икәнен белгәч бигрәк тә бит инде ничектер үз иттеләр дип әйтим. Аның бала туды, Аллага шөкер. Әйе. Аны инде мин сәнгать училищесын тәмамладым. 8 июнь көнне алдым диплом. Әйе. 9 көнне барып радымнан алдым Гөлназны. Гөлназ кызыбызны. Китереп тоттырдылар монда гына мин инде мәңге бала күрәмән кеше бит. Төпчек бала. Ничек тоттырганмын? Шундай гына кичкенә генә бер кыз иде инде. Аның фотосурәтләре дә бар аны. Әйе. Куркып кына, нитеп кенә аңламыйсың бит әле ул вакытта. Кая инде? 20 яшьлек бала инде. Шулай да менә сезнең гаилә таркалуга нәрсә сәбәп булды? Сәбәбе күп инде аның. Замир, аның аңламаулык, кызулык, балачагалык, ответственность дигән әйберне бик нитеп бетмәгәнбездер инде аңлап. Менә хәзерге акыл булса яшәп булыр иде, әйме? Әгәр дә белмим, Замира, хәзер әйтә алмыйм инде. Булмастыр ул бит характердан тора. Шулаймы? Ул бит гашык булу бар, һәм гашык булып кына бит әле яшәп булмый. Ярату бар һәм гашык булу бар. Әйе. Ярату ул тора бара. Бер-береңне аңлау, хөрмәткә әйләнергә. Юк, әйтәсез, шул вакытта бәлкем түзеп, диге акыллык булса, бәлкем яшәп киткән дә булыр. Шул бала чагалык бит инде ул. Шулайдыр. Әлбәттә шулай инде. Әлбәттә шулай. Чөнки мин ни өчен әйтәм, мин үз тормышымнан чыгып әйтәм. Хәзерге акыл булса, мин болай эшләмәс идем. Хәзер болайрак итәрем, дәшми калыр идем, ишетмәсем, күрмәсем дип уйлыйсың бит инде. Хатын кыздан бик күп әйбер тора шул. Хатын кыз акыллы, тынычрак, күп әйберне теге вакытында әйтмәсә, кызган вакытта әйтмәсәң бит үтеп китә ул. Җилдә ул да узак бармый. Шулай. Шуңа күрә табигатьтә бары иратка теге акырып-бакырып бик күп теге ниләргә ират түзә алмый андыга. Без бик слабый халык. Аннарысын беләсең нәрсә? Була кешеләр, начар кешеләр булмый. Була бер-берсенә туры килмәгән. Әлбәттә шулай. Мин аны начар дип әйтмим. Юк, әлбәттә. Мин Лилияны бик яхшы беләм. Кыз алып кайтты. Бик оңган, бик үткен, бик акыллы. Чиста, пөхтә, бик. Бер сүзем юк. Утыня татырган. Рәхмәтле. Мин менә бары тик аны рәнҗетмәс өчен, менә шуны аерулар булмас өчен бәлки өйләнмәс идем. Менә әгәр дә әлеге акылым булса, ул вакытта. Ул бүтән кеше чыгып бәхетлерәк булган булыр бәлки. Гөлназ булмасы. Кара нинди матур кыз. Кара нинди. Без әлеге уйлаулар гына бит инде Замира. Ул булган бит инде. Шуңа күрә мин. Аллага шөкер. Аның бүгенге көндә Аллага шөкер. Әйе. Синең шулай булса. Аллага шөкер үземнең, әйе. Ул яшәү бит ул 3 көнлек дөнья. Анда да шундай ни булырга дөрес түгел. Менә иң зур кыенлык ул кызым. 5 яшь вакыты. Менә шул вакытлар бизәк үзләдер инде барып барам бит инде аның янына. Ша киткәндә калдырып, әти китмә, папа диде. Папа китмә. Ул йөрәк үзлә. Менә шунысы кызганыч авыр хәле. Понимаешь, дип җибәрәм. Бу уже нервыдан. Бик кызганыч әйбер анысы. Шуңа күрә менә шунысы гына үкенеч аны. Калганнары ул егет белән кыз, ир белән хатын арасында ул аерылышу да була, кавышу да була, анысы инде кемнең ничек язмышы. Шуңа күрә әйтәм бит. Өйләнер алдыннан егетләргә дә әйтәм, кияүгә чыгар алдыннан кызларга да әйтәм. Бик каты уйларга кирәк.
үйленер үшін, яйса күйеуге шығар үшін. Ол бит әлі сенің келешекте балаңның әнесі, яйса балаңның әтесі, ол неше керек болашақ. Мына шу шаяқларында қораға. Әліккеге әбі бабалар білмеше демнемеген енді. Бұл біздің келін бола, бұл біздің күйеу бола деп. Шулай енді нәсіл-нәсәбін үйреніп. Шуңа күрә мынандай нәрселерні ойландыра ол. Әлбәттә ойландыра бүгінгі күндә. Менә шушы гаиләң таркалгач, син инде Казанга шуннан соң чыгып киттеңме? Ничек булды синең Казанга килү? Бу бик авыр вакытлар иде инде. Аны теге җиңел дип булмый. Хәзер сөйләгәндә генә җиңел булды. Әйе. Аның барыр йөрәк яралары бит инде. Ул барыр аның шрамнар кала. Аны берничә теп булмый. Мин аерылгач, берникадәр вакыт үткәч, өстемнән тау төшкән күк булды инде. Миңа җиңеллек, рахатлык килде. Тынычландым. Күңел тынычланды. Мына бер-береңне мына бу теге бик кызу иде, ул да кызу, бик күнчел иде. Вот ул ягы бар бит, мин аны әйтәм, тапшыруда да бер як теге балалык булган инде ул. Сахна артында да бергә җырдый башлады. Күз булгач карыйсың бит. Күз алдына китер син әйбит, менә балалыкта бит әле үзе дә яшь бердән. Икенчедән син бала белән өйдә каласың, әйбит. Әйрең чыгып китә, ул көнләшмәс җиреннән. Көнләшәсең инде, ул менә сәбәп булмаса да, булса да, ул үзеннән үзе халыкның кызу икән, син әлбәттә аны шундый калдыра алмыйсың. Мин үзем кызу кеше. Аны әйтеп бетергәч кенә тынычланасың. Кызулык, шулай инде. Кызулык, ике кызу. Син дә бик кызу калдың. Мин дә бик кызу. Мин тыныч та һәм кызу да. Мин ике мине әгәр дә нахак сүз мине үтерә инде. Нахак сүз булса мин кызып китәм инде. Әгәр дә минем гаепле икән, мин дәшми дә калырга мөмкин, гафу итәм. Мына шундай әйберләр. Әгәр инде теге мин эшләмәгән әйберне эшләдең дип әйтсәләр, миңа ул бик авыр әйбер. Булгандыр инде. Әйе. Кызулык. Шуңа күрә язмыш. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев. Рөстәм үзенең яшьлек еллары турында сөйли, беренче тапкыр гаилә куруы, Гөлназ Асаевның дөньяга килүе. Әлбәттә, күңелле еллар. Ничек булса да ул әйтәләр бер шигырь юллары белән әйткәндә, үткәннәрнең төннәре дә ничектер якты кебек, үзәк өзгешмәләре дә ничектер татлы кебек диләр бит әле бит. Шулай. Яшьлек инде үзе бер матурлык, анда ул мәктәп инде. Тормыш мәктәбенә мин бик зур мәктәп булган инде ул. Сабак өчен. Шуңа күрә теге кадерен белеп, тормышның аңлап, үзеңнең хаталарыңны аңлап. Шулай. Һәм менә син тынычланып калдың дисең. Һәм шушыннан соң син иҗат биргә кирип киттеңме башка белән? Казанга килдеңме? Ничек дәвам иттең? Без 2003 елны аерылыштык. Мин 2003 елны тәмамладым Уфа сәнгать институтын. Академия искусств дип атала инде. Вот. Шул елда анда уже эшли башлаган мин 2 ел Мирас ансамблендә эшләдем. Уфада бар бию һәм шуннан соң 2002дән опера балет театрында эшли башладым. Башкорт дәүләт опера һәм балет театрында солист булып. Уку тәмамладым. Уку үзе бит инде бер зур әйбер ауыр әйбер бит инде. Укып теге госэкзаменнар елы иде как раз. Шуларны барсына тәмамлады. Монда буда бит инде ыгыз-ыгылардан соң ничектер барыбер аерылышкач, уже полностью җибәрәсең. Йөрәктән җибәрдем. Тынычландым. Алар үз юлы белән, мин үз юлым белән киттем, матур иттереп. Әмма ләкин барыбер Гөлназ кызыбыз, ул һәрвакыт бергә аралашып, мин аны теге оныттым, ниттем түгел. Алар гастрольләргә йөргәндә дә мин аны үземә алып килә идем. Иртән чәчләренә үреп, чәчләрен мәктәпләргә әйтә идем. Шулай, Аллага шөкер. Аның записләре дә бар әле. Миндә торганда кулында теге зубной паста тоткан микрофон итеп. Козлар дип җырлый. Гөлназның теге кнопкасы телефонга төшерелгән нидә бар записи да. Шулай итеп бик ярата иде кызымны, йөртә идем паркларда, мәш киләдер икән. Бүген дә хәтерендә
сөйлейінді. Әміне Қазанға келу нешегірек болды? Қазанға 2006 жылына 2 құрметлі абайларны мен алып келдім енді мұнда. Водитель боларақ енді. Шуннан соң Қазанны көрдім. Маңа қадар да көрдім. 2004 жылына Айдар Галимов біле келген едім. Қонақ болып концертына. Анда әлі түзіліш бар айды. Ең бірінші келу 2000 жыл еді. Анда енді Қазан бүтінлей екінші еді. 30 августта келген едік. Мұнда Қазан танырылып түгел еді. Ғашық болдың ма? 2006-да шиста, пөхті, кіресің кибітлерге, манда бауым орамындағы шәй ыртынамы. Анда татарша сөйләшәләр, матуриттер, тәмлі ризықлар, елмайып тұралар, апалар айма. Мені бик қаты тәсір етті. Мәйтен, мұнда бет яшәрге еді. Шунан соң, Еріне Зенурович білән барып, Қазан Нұры оркестрына күшіліп, кей қазлар кете деген жырын жырлап көрсеттім де. Зенурович айтты, Рүстем, мына шындай, не? Әгер де ризасың екен, біз сені ішке шақырабыз. Мен енді шатланып, қайтып, заявлениялар yazып, әлі ол заявленияны бір ай бойы мені жібермей ерді. Опера балет театрына. Нешегінде еш специалист әлігіне ішлей башлады. И бұл вақытта әлі біздегі гастролларға үйрей башлады. Менің әлі кіріп кеткеніне вақыт, Португалиядан қайтқан вақыт. Шуңа көре министрліктерге шақыртып біттілер инанда бұл вақыт заманында. Мен де мұқырға барам, шулай деп, мына бір айдан соң бары бір ғаризаны қол қойып, мен енді Қазанға келдім. 15 майдан алып, 2006 жылда, міне Аллаға шүкір Қазанда, шул елні консерваторияға да оқырға кірдім, аспирантураға. Борисенко Юрий Владимирович классына. Оңана бик зор рахмәтлімін. Қызғанышқа қаршы бүгінгі күнде жоқ. Оқып біткәч тәлі аның яна йөрейді, ақыллы фикірлерін айтайды. Шул вақытта консерваторияда бетінде шундай мощный яшьләр. Мен аспирантурада оқысам да, мен яңадан бірінші курсқа қайтқан кебек болдым. Менің енді нешіктір әзірек тәжірибем де бар. Опера театры сахналарында жүрген кіші бетінде, операларда жырлап, онда Филюс Кагиров, Артур Исламовлар, Эльза Исламовлар, Эльмира Калимуллина, Айдар Сулеймановлар, мына динdik күшлі, Ойгел Хайрилер, аннарысын. Шундай яшьләр белән бергә укыдык, бергә спектакльләрдә, операларда жырлап, анысы миңа үземә бер зур мәктәп булды инде. Әміне хатының білән бүгінгінде бірге еші тұрған зор ғайләгізінің хатының бірнешік таныштыңыз? Ойгел енді менің яқташым, менің райындаш қыз. Оның білән 2007 жылына таныштық. Отпусқа қайтқа жекені. Бек ошалды, өзі біздің мұхитте өскен қыз, болған қыз, оңған қыз, шулай апаларға да алып бардым мен аны. Оның ішлегенін көрдім, шеттенгені. Бақшаларын алып барған едім енді. Тезгені қарлыған жиып алып кіріп, бақшаларынан бір шилек вареньелар қайната бұл. Үміт бар. Шунан соң Қазан көресін келем, едік Қазан көрсеттерге алып кетем деп. 2008 жылына енді бұл бір жылдан соң енді. Ол оқабеттерді 4-ші курсын. Шулай айтып Қазан көрсеттерге алып келдім де, бүтін қайтармадым. Жыннан қалды енді. Шулай айтып, мына өзіміздің Құлшариф мәчетінде никах оқытып, матур еттіріп, бүгінгі күнде Аллаға шүкір, 3 бала алып қайтты. Аллаға шүкір балаларым, шулай Мүслим, Әмине, Хабил. Субханалла. Субханалла енді. Тұрмышыбыз Аллаға шүкір, түрлі шақлар бұла. Әмәләкен артист білән ешәу жеңіл түгілдір, әлбәтті. Кімдердір ял күндері бетінде бәйрәм күндерінде ял етелер, матур теп қойдыр, үйрейлер қойла білен. Біз бәйрәм вақытында ішлейбіз. Ол енді өзі балаларыны қойда бұл салып барып, көрсетіп, шулай айттырып. Шуша ебір, бүгінгісі күнде әлі кішегіне қойтып келем түріне де, іштен енді шуша ебір тұрында ойлап, ертегі Замиреге барам, шуша фикірлеріні етесі келеді бе, шыннан да зор рахмәтлімін. Музыка білен қызықсына мы балаларың бар ма? Музыкаға келгенде ұлы болым енді, Мүслим гитарада ойнай, шулай жырлыйда екен әлі. Бір қайдар гастрольда ергенде қатын жіберіп етемін жырлағанын.
Синең кебек инде башта оялып кына йөргән дә инде. Әйтем, безнең улыбыз җырлыймыны? Шат катты минем җырлауына. Берничә конкурста җыр буенча да, гитара буенча да дипломнар, лауреатстволар алып йөри инде. Молодец. Молодец егет. Афарин. Барыбер ул теге әйтәләр бит әле, кан белән каршы көрәшеп булмый дип урысча мин татарчага тәрҗемә итәм инде. Не поспоришь диләр бит. Против ген не поспоришь диләр бит. Әлбәттә шулай. Бигрәк инде менә Замира гена дигәннән әтигә ашаган инде. Бөтен кыланмышлары, бөтен шаярулары, көлүләренә кадәр әти. Менә әле әни дә инде әле каникулда авылда бигрәк әти инде. Әни дә шакката инде. Шулаймы? Әтиң турында сөйләле. Чөнки без синең белән бу турыда әле бер сөйләшкәндә әйткән, шундый үкенечле булды. Үкенечле булды. Уйламаганда булды дип инде бик авыр кичереп. Менә ноябрь аенда әти үткән ел ноябрь аенда бит инде безнең концертларны туктаттылар да, 1 ноябрь көнне кайтып киттек. Монда ятмыйк, әйдә бер атна авылда булыйк. Икенчедән племянникны армиягә озаттык. Шул вакытта кайттык, әти бер вакытта да теге урамда кайдадыр тормый иде. Бу кайтуда безнең урам бит инде, урамның каршында кибет, шуның һәм бу якка карасаң инде тау, урман, тау. Әти шушында мулай баскан, нигә тауга карап тора. Без теге тыкырдан мулай борылып урамга керә торган җир, әти шулай каршы алды соңгы тапкыр. Әйбәт менә дигән сөйләшеп, шул көнне төнне буе төнге эшләр булгандыр. Бит инде машина ширемен теге әти белән бала чактан. Әти председатель йөртте, аннары соң агроном, парткомнарны, менә шул начальство йөртте инде дип әйтик. УАЗик, Волга һәр вакыт теге гаражларда, ремонт вакытында инде мин аның янында булдым. Һәр вакыт утыртып йөртә иде. Шуңа күрә менә әтигә мин беренчедән рәхмәтлемен шушы техникага өйрәткән өчен. Өйрәткәне, мәхәббәт уяткан өчен. Икенчедән гармунда уйнап, ул бик матур җырлый иде, бик матур уйный иде. Аның белмәгән җыры юк иде. Ул бөтен халык җырларын мин һәр вакыт әйтәм, улым, халык җырлары җырлады. Теге төпле җырлар җырлады. Менә аның әйтеп килде, мин инде бундай җырларны да бик яратып тыңлый иде инде. Мәрхүм. Ул шулай ук әти кызуда иде, шулай ук җырлар иде дә. Менә бик концертлар өчен инде концертларны ярата иде. Яхшы җырчыларны хөрмәт итә, ярата иде. Үзе дә, бу да кайбер кеше инде. Бу да җырчылы мин халык җыры җырлый алмасым менә ул. Җырлый алмый бит инде. Ярый инде мәдәмәт ки, барсы халык җырына җырламый бит инде, төрлечә була. Аңа инде менә яхшы җырчыларны яратып тыңлыйдыр инде. Ул ТМВ каналының инде бөтен матур теге музыкаль тапшыруларны яратып, бергә кушылып җырлап, анда хоть президент килсен анда, ул вакытта алар инде әни белән кирип китәләр телевизор эченә, бергә кушылып җырлап, менә шу тапшыруларны. Шуңа күрә әтигә китүе бик авыр булды, конечно. Шул көнне ничекләп теге мунчадан соң әти обычно юклый бит инде. Бу вакытта инде төн буе әткәйм әйтәм, шулай мәсәлән Волгаларны элек бит инде теге ниләр заманнар шулай, менә УАЗикны шунда ремонтлатып алып кайттым, Волганы дип. Менә шулай кызыксынып, улым ди, шулай, монысын төрле кызыклы сорауларга җавап бирде инде. Менә шу сөйләшеп, аралашып утырдык без төне буе. Күңел сизгәндә. Күңел сизгәндә менә. Замира аннан соң икенче көнне әти бит мулла иде. Мулла булып бик күп җирләде инде менә үткән ел бик күп кеше китте авылда. Ноябрьнең 3-ләре булгандыр инде әти уже температурасы чирлей. Сез авылда? Без авылда барыбыз да. Салкын тигәндә без инде зираттан ишеп кайтты, бик салкын көн иде. Üşüдем ди ничектер. Менә шул 2 көннән соң ул җирләде, күрше районга җиназага барырга кирәк. Обещать әткәйм әйтәм, болай барамыйсың, бит җирлисең. Улым да обещать иттем, бит бармай булмайды. Әйдәм әйтәм, әткәй үзем алып барам. Бергә барып, күрше районга. Шуннан соң озак кына машинада сөйләшеп утырдык. Кем уйлаган Замира? Бер фото да юк, бер яздыру да юк. Менә тормыш турында бер авыл буп-буш. Менә әйтәм, күрәсең мин, күпме кеше әйтәм, байлык җыйган инде, өйләр төзегән, берсенә бер нәрсә кирәкми. Шулай улым, шулай дип менә нитеп. Шуннан соң кайтканда да улым ди, менә да обещать итә алмадым инде. 40 яшын чыгарга ди, ни ди. Ярый инде әткәм әйтәм, синең булмаш барсына да эшләмисең дип. Шулай сөйләшеп кайттык Замира.
Шуннан соң жерләде инде. Юк ди. Әйтеметке больницага әйтәм. Юк балакай, мин анда барсам үтерәләр генә ди. Алдына кайтканнар булмады ди. Шулай итеп юк инде әйтеметке булмый. Юк балакай, все нормально бар. Дип шулай. Но аннан соң барыбер бу инде 11 ноябрьдә тына алмый башлаган бөтенләй. Врач чакыртып, монда битмәй җитә. Все, срочно алып киткәннәр. Сез киткән идегез инде. Без 7 көнне киттек бит инде эшкә. Әле анда кар яуган иде, мин теге летний җәйге резиналар. Улым бар, минеке белән генә китегез, минем ди шипы кидергән дип. Юк инде мәтәмәткә кергән ничә. Нитербез кайтырбыз дип. Шулай безнең өчен соңгы нигә кадәр кайгырып. Шуннан соң больницага эләктеп, сөйләштек бит инде барда яхшы. Телефоннан сөйләшәбез. Эй, улым ди, монда ди, не, яшь кызлар инде ди, бабай дип биреләр ди. Коръәннәр укыган анда. Азаннар әйткән, әткәй. Шундый бабайның тавышы көчле, көр дип ди, еще медсестралар да шаккатып йөргәннәр. И соңгы сөйләшү кайтып туктадым да эштән, әткәйгә шалтыратам. Әткәйгә әйтәм, ничек хәлләр? Эй, улым ди, ни ди? Шалтыраталар ди, менә банаклары ди, йөдәтеп бетерделәр ди. Ул ди маска белән. Авыр, сөйләшү авыр ни дә, ничектер. Ярай инде мәтәмәткә, ни, иртәгә сөйләшербез. Авыр инде сиңа. Ярай улым, шулай дип, соңгы сөйләшү булды Замира. Итенә начар булган. Все, әтибез. Ышанмый, күңелдә ышанмый. Шуннан соң 18 көнне мен бит инде көндә телефонда бүтән әйбер эшлибез, бүтән нәрсәсе бар диләр, бүтән авыр диләр. Шуннан анализларын җибәртеп, аннан соң миңа мондагы таныш врачларга Рөстәм ди, кайт ди син ди. Без как раз Сарасадыкова концерты белән Мәскәүгә барырга тиеш идек. Мин инде бара алмый, кызганыч, кайтып киттем. Кайттым. Икенче көнне кичкә юк әти. Барып, үзем алып, Уфадан икенче көнне. Аның 70 яшын бит әле февраль айында гына уздырган идек. 20 февральдә балакай бер кем кирәкми, ана үземнең балаларым, үземнең оныкларым белән үзебез бер үй бит инде. Бик күп кеше шул күршеләрне чакырдык да, шулай итеп шундый рахат итеп, шундый довольный булып калган иде инде. Гөлназ бик авыр кичерде инде ул югалтуны. Чөнки кичкенәдән аның сөйләвенә караганда, ул бит инде әби бабай белән үскән яшькә 5 яшькә, 5-6 яшькә кадәр анда булды инде. Аннарысын укырга алып киттеләр инде. Барыбер җәй буенда иде бит инде. Кайтып китеп бирде. Әткәй безнең көнме, төнме, качан әйтәсең, любой җирдән барып ала, любой җиргә итеп куя. Машинада йөрергә бик ярата иде. Гөлназны инде бигрәк беренче үзләре үстергәч. Гөлназ бит УАЗикның 2 сиденье арасына басып йөридер инде шулай. Ярата иде инде. Авыр инде, югалтулар авыр. Менә Замира бүгенге көндә менә, әткәй генә аңларды ниләр бар бит менә эшләр. Гел шалтыратады инде. Менә әткәй мәрхүм гел шалтырата. Улым, ничек хәлләр? Тәртипме? Миңа улым 3 көнә сүз. Әткәймә әйтәм, концертта ярай улым. Барда яхшы булса булды. Үзе дә әйтәдер инде. Ул телефон нәрсәгә сөйләшмәгәч тә, алмасалар инде үпкәлидер иде. Кай вакыт утырам, менә телефон бит инде машинада берәрсен көтеп утырган вакыт. Телефонга үрелеп әткәйгә шалтыратып алам дигән ни бар менә. Әйтәм, нәрсәсен, нишлисең син дип. Шуңа күрә әтиләрнең кадерен белергә кирәк, әниләрнең кадерен белергә кирәк исән чакларында. Кем белгән аны Замира? Менә үкенеч, зур үкенеч. Аның сүзләрен тыңламыйча гына алып кына китәсе иде бит. Язмыш. Тәкъдир, ул язылган. Көтеп ятмаска иде шушы хәленә хәтләп килә бит. Аларны әйтә инде, Улым үкенечсез булмый шул инде. Уйлыйсың инде булай иткән булыр идек, тигеләй иткән. Бу вакытта Аллаһ Тәгаләнең аңа язган гомере шул вакытта зиләсе булса, аны синнән бер ничек тә, бәлкем син юлда бер хәлгә чырарың, барыбер кем белә бит аны. Бер әйтеп булмый. Шушы искә алуларыбыз рухына дога булып барып ирешсен. Амин. Әткәйгә аны бөтен мактанып әйтүем түгел, бөтен авыл ярата иде. Укыган яраталар иде. Коръән ашларына бик күп йөри. Аның бер нигенә Замира 40 көнне әти һәр вакыт
кайгына барса да, аның шундай кара сумкасы инде, китаплары һәм сумка тулы шупы-шупы синде аның. Ана шундай бала чагалар да була. Аларга биш таратып йөри икән. Шуннан соң мин бит инде декабрь айы кыргы булганда безнең Золушка спектакле. Анда инде шулай балалар бик күп бит бездә. Әтинең кыргы көнне мин кайта алмадым. Монда спектакльләр булгач, шушы шупы-шупыслар алып, бер 40-50 ләгән балага шупы-шупыслар таратып чыктым. И шундай матур итеп төшемә керде әти. Шулаймы? Валлахи, шуннан әйтәм. Искитмәле аны сөйләсәң. Сөйләле. Шундай елмайып ята инде әти. Менә шупы-шупы шул балалар, бер хатын, бер як ниндидер кумлык шундай матур җирдән барам. Аппак. Шундай таулардан ничектер. И әти артыннан чыгам, әти нитте кирип китте бер нигә, шушы. Шуннан монда хатын, балалы хатын әйтә. Абый ди, бу як ана шул нигә кирип китте ди. Ха карыйм кирип. Әти елмайган. Баял астында ята. Һәм миңа елмайды да и курчакка әйләнде дә куйды. Шок малай бер. Ой. Төннәр бешеп китте. Шундай мин менә бүгенге көндә дә бик төшмәнлек керәти. Әле машиналарында менә бүгенге көндә теге үзе эшли алмый калган әйберләрен төзәтеп, турайтып, яңартып битеп киләм инде менә. Машиналарда мәдәм идеальный булсын әтим. Шулай. Ләкин ничек булмасын, алар менә шундай балалар тәрбияләп калдырганнар. Шул иң мөһиме хәзер аларга шул дугалар. Замира иң күңелдә рахат булып калган әйбер истәлеккә үткән ел җәй. Үткән ел җәй бит инде. 2 ай гомере калган булган әткәнең. Клип төшереп авылда. Шунда инде әти аның рахат ошып йөридер инде. Ул бик иҗади кеше иде. Иҗат кешесе. Мин сөйләшкәндә хәтерләмим, кем беләндер сөйләшкәнемне, артистлар белән шул әти мәрхүм булгач, менә без ул якка, концерт белән кайтсак, алар инде безне шәйгә алмый калмыйлар инде. Шул үз балалар кебек каршы алалар, бик ачыклар, шул хәтлек әти әнисе дип кемдер сөйләгән иде. Безгә кемнәр генә кайтмады, нинди генә артистлар булмады. Һәм дә Патимиргалиева кадәр кайтты. Аллага шөкер, сабантуйлар уздырганда. Шулай теге ай вакыт хәер китерәләр бит инде укытырга анда. Әти үзе дә танымый. Ну, Рәмзилә, шәйеңне куй. Шәй эчереп җибәрә ана шундай ни. Олы йөрәкле кеше. Олы йөрәкле иде, кунакчыл иде. Нишлисең бит әсәм фанилыкны үскән уллары. Минем бик авыр булды әле инде әлеге вакытта Аллага шөкер инде теге ничектер аңлыйсың хәзер. Кайткан сайын инде каберенә барып, дуга белгән дугаларны укып, каберен чистартып, юл буенда гына ята инде үзе әйткән урын. Шуңа күрә. Ләкин ничесе тормыш дәвам итә? Ул барыбыз да беребездә монда кала торган кеше түгел. Шуңа күрә бу язмыш дигән әйбер. Әмма ләкин исән сау булыйк, калганнарыбыз без инде әтәниләрдән яхшырак булып, аларны шатландырып, бу тормышта өметләрен аклап, әлбәттә балаларга үзебездән үрнәк күрсәтеп, үзең ничек күрсәтәсең әтәнигә хөрмәт, балалар да сиңа шулай караячак. Әлбәттә шулай. Ә менә бүгенге көндә үзең нинди планнар белән яшисең? Бүгенге көнгә килгәндә менә инде 1-4ле, 1-5ле булып килә. Алла берсә. Шулай бит Замирәгә. Үткән ел инде Аллага шөкер, улым туды башта. Июль айында. Хабил улым туды. Анарсын октябрь айында инде Аныгың туды. Внучка мәе. Анык. Син хәзер картәтәй буласың инде. Картәтәй дә мин, яшәтәй дә. Шуңа күрә Аллага шөкер, менә тормыш алга бара. Шулай. Мин инде һәр вакыт әйтәм балаларга, нинди генә профессия булса, иң беренче кеше булыгыз. Шулай. Хөрмәт белән тормышны яратып яшәргә кирәк. Булганның кадерен белергә кирәк. Теге һаманда бу кирәк, теге кирәк дип кенә түгел. Менә бүген менә шу шәйбернең кадерен белбеш. Әлбәттә шулай. Мин сиңа уңышлар телим, Рөстәм. Алдагы көннәрендә дә, чөнки син Казан шәһәр филармониясында бик матур эшләп киләсез. Аллага шөкер, менә Казан филармониясында бер генә сүз әйтәсем килә. Мин бик зур рәхмәтлемен шуннан да Казан шәһәр филармониясе коллективына, артистларыбызга, җитәкчеләребезгә, Аллага шөкер, бер гаилә булып, рәхәтләнеп, иҗат итеп,
бик күп концерт кына түгел, спектакльләр, проектлар, киноларга да төшәбез. Әзмәс шунда төрле яктан инде ул пандемия вакытында нәрсәләр генә эшләмәдек. Кулдан килгәнчә үзебезнең хезмәтебездә тугры булып, халкыбызны шатландырып яшибез. Менә шунарга мөмкинчелек биргән Казан шәһәр филармониясына бик зур рәхмәтлемен, конечно. Бик тә коллективыма, коллегаларыма бик зур рәхмәтлемен. Тамашачыларга нәрсә әйтерсең? Мин тамашачыларга телим күңел тынычлыгы, күңел байлыгы, кешеләрне хөрмәт итеп, бер-беребезнең кадерен белеп, концертларга килегез, хөрмәтле тамашачылар. ТНВ каналын карагыз. Менә мин ТНВ каналына бары әйтми китә алмыйм. Мин Казанга күчеп килүем белән беренче Яңа гасыр телерадиокомпаниясына шулай иртәнге тапшыруга килеп, Гөлзада апа Сафиуллина белән Фәридә алып барды. Менә шушы тапшыруда беренче чыгуым. Мин бик зур рәхмәтлемен. Шуннан да таныдылар. Аннан 7 йылдыз дигән проект бар иде. Менә анда да клибыбыз беренче урын алды. Мен шуңа күрә безнең халкыбыз белән очраштыра, таныштыруына менә шу матур каналыбызга шулай уңышлар телим. Рәхмәт. Рәхмәт. Шакыруыгызга бик зур рәхмәт. Сезгә, үзегезгә, үзегезнең тапшыруыгызга. Менә ачы язмышлы кешеләр булмасын. Язмышыбыз матур булсын иде. Әлбәттә, амин шулай булсын. Теге сикертми генә тур гына юллар булмый әлбәттә, әмма дә ләкин ул сикерткән вакытта да рәхәт кенә сикертсен иде. Амин шулай булсын. Матур булып яшик. Амин шулай булсын. Илләребез тыныч булсын. Рәхмәт, рәхмәт Рөстәм. Матур әңгәмәң өчен, безнең белән уртаклашканың өчен, киләчәктә дә уңышлар телибез. Әлбәттә сиңа. Инде, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт. Бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен. Әлбәттә бу кичәдән, бу тапшырудан сез үзегезгә нинди дә булса гыйбрәтле сабак алгансыз икән, без бик шат булырбыз. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Очрашканга кадәр исән-сау булыйк.